Искәндәр, беренче театрда исә Вәли, Зәңгәр шәлдә Мишка һәм тагын 100-гә якын образ тудырган шәхес. Галиәскәр Камал театры артистлары Татарстанның халык артисты Ирек Бахманны кабере янында дуга белән искә алды. Бүген әлеге коллектив яңа сезонны да ача. Бу эш алдыннан бакыйлыкка күчкән хезмәттәшләрен искә алу исә күркәм гадәт. Ирек Бахман рухы алдында баш иючеләр арасында хәбәрчебез Динә Хисаметдинова да бар иде. Яратам, бөтен тәнем, җаным белән яратам театрыбызны. 2014 елда төшерелгән бу кадрларда Ирек ага Бахмановка 80 яшь. Татарстанның халык артисты үзенең тормышын сәхнәсез, тамашачысыз, аны яшәткән образларсыз күз алдына да китерә алмый. Театр турында сәгатьләр буе сөйләргә әзер иде ул. Кайнатай кайтып кергәч, уй-уй-уй, безне киткәнне күргәч, уй-уй-уй, ачуланса да куркмый, тра-та-та, тра-та-та, бары бер сүзен тотмый, тра-та-та, тра-та-та. Беренче театр телевизион фильмында Вәли кияү моннан тыш тагын йөзләгән персонаж, ләкин тамашачы күңелендә аның әлдермештән әлмәндәрдәге Искәндәре аеруча уелып калды. Нәрсә инде син әйтәй? Иркенне ятарга да бирмисең. Урынында булсын, Ирек Вәли, без сине онытмабыз. Галиәскәр Камал театр артистлары бүген танылган актерның каберенә зиярат кылды. Сезон ачылышы алдыннан бакый дөньядан киткән артистлар истәлеген барлау күркәм гадәт. Безнең өчен иң кадерлесе шул булды, менә мәрхүмә хатыны Рәшидә 23 ел сукыр килеш авырды һәм постельдә ятты. Ул аны карады һәм шул хәтле тәрбияләде. Театрга, концертларга шул сукыр килешенә алып бара торган иде. Бу минем өчен бик зур үрнәк. Минем өчен түгел, гомумән кешеләр өчен шундый зур үрнәк. Ирек абыйның арабыздан киткәненә инде 2 ел булса да, аны юк дип күз алдына китереп булмый. Һәм анысы менә бик яхшы моңланып та күз алдына китереп булмый. Ул шундый тормыш яратучы, оптимист, һәр вакыт кешенең күңелен күтәрә белә торган кеше иде. Шуңа күрә әйтерсең, ул һаман безнең арада яши. Ирек Бахман каберенә бүген таш куйдылар һәм чәчәкләр салдылар. Динә Хисаметдинова, Алина Абрамова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Бу минутларда исә Камал театрында быелгы сезонның беренче спектакле Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәле бара. Билетлар инде 1 ай элек сатылып беткән. Классик әсәргә елдагыча аншлаг. Яңа 112нче сезон премьераларга бай. 7 ноябрьдә мәсәлән Марсель Сәлимҗанов туган көнен гадәттәгечә премьера белән билгеләп үтәчәкләр. Нәкый сәнбәт әсәре буенча куелган Миркәй белән Айсулу спектакле сәхнәгә чыгарга тиеш. Декабрьдә Аяз Гыйләҗев әсәре буенча Әтәч менгән читәнгә спектакле. Февральдә исә Зөлфәт Хәкимнең Килә ява спектакленең яңартылган варианты тәкъдим ителәчәк.